Bugün 7 январь günü özünün 35 yaşlık юбилейлы туган günün Zor Şirkli avılında gımır kişirüşü hürmetli milletteşimiz Badaeva Alicia Ayseyevna karşılay. Ынтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан котлап, аңа җылы теләкләрен Зур Ширкли авылы урта мәктәбенең 1 А сыйныф укучылары һәм әти-әниләре җиткерергә ашыгалар. Билгеле булганча, укытучы һөнәре ул күпләр тарафыннан сайланса да, бик аз кешеләр белән генә чын мәгънәсендә күтәрелеп чыга ала. Менә безнең укытучыбыз Алисия Айсеевна үз һөнәрен бик белеп сайлаган. Аның сыман ылы йөрәкле, киң күңелле кешеләр укытучы исемен йөртергә тиешләрдә. Һәр ата-ана баласын 1 тапкыр мәктәп бусагасын атлап киткәндә ылы дулкынлану хисләре татый торганнардыр. Без дә исә үз балаларыбызны мәктәпкә илткәндә башыбызда төрле уйлар чуалды. Балабыз укый алырмы, кешеләр белән уртак тел табармы дип борчылдык. Әмма 1 көннән үк үзенең җылы канаты астына кечкенә бәбкәләрне җыйгандай Алисия Айсеевна балаларыбызны берләштереп, аларны тату килеш белем иленә алып керде. Яшь, амбициоз, сәләтле укытучы буларак ул каләм тотып, хәреф танырга гына түгел, ә инде белем илен мөгъҗизалы, кызык итәргә тырышып, җиң сызганып эшкә алынды. Яшь булуына карамастан, аның тәҗрибәсе бик ылы. Сыкланабыз да, горурланабыз да аның белән. Кадерле укытучыбыз, ихлас күңелдән сезне матур, 35 яшьлек юбилейлы туган көнегез белән котлыйбыз. Исәнлектә, саулыкта, алда да, шәхси тормышыгызда да, һөнәри юлыгызда да гел уңышлар гына әйдәп барсын. Яңадан яңа шатлыклар, казанышлар сезне алда көтсен. Рәхмәт һәммәбезгә карата да игътибарлы һәм ихтирамлы булганыгыз өчен. Бәхетегез артканнан артсын, шатлыккыз эелеп торсын. Укытучыбыз безнеке юбилейын каршылый. Котларга керештек аны матур бәйрәм аркылы. Теләкләр бик күп булса да кирәклесен сайладык. Изгелеккә лаек үзе, күптән шуны аңладык. Саулыгыгыз какшамасын, тыныч булсын күңелләр, алда Ходай язып әле күп бәйрәмнәр килерләр. Бездән сезгә теләгебез тау кадәрле шатлыктыр. Сәламәтлек бу тормышта ул иң олы байлыктыр. Шулар булса, башкалары үзләре килеп җитәр. Барбыр шу сагышлары да таралып читкә китәр. Укучы балаларыгыз һәм дә әти-әниләр юбилей бәйрәмегезгә тик бәхетләр телиләр. Хөрмәтле Алисия Айсеевна, юбилеегез мөбарәк булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Гомерегез булсын, гомерегез булсын, гомерегез булсын. Бәхетле, бәхетегез булсын, бәхетегез булсын, бәхетегез булсын, гомерле. Dostlarınız, yakınlarınız sizni her şak hürmet etsinler. Duvar kanlarınız ötkenden bәхетлерәк булып килсеннәр. Гомерегез булсын, гомерегез булсын, гомерегез булсын. Бәхетле, бәхетегез булсын, бәхетегез булсын, бәхетегез булсын, гомерле.
Саклана бүгін тик сезгә Ихлас сүзләр, матур бүләкләр Киләчәктә тормыш юлында Көчләр килсен шушы теләкләр Гомерегез булсын, гомерегез булсын, гомерегез булсын Бәхетле, бәхетегез булсын, бәхетегез булсын, бәхетегез булсын Гомерегез булсын, гомерегез